Исәмсез хөрмәтле журналистлар, кунаклар, без сезне күрүбезгә бик шатбыз. Демәк, бүген безнең зур көтеп алган, барыбыз да шундый зур түземсезлек белән бу мизгелнең көткән шушы сәгатьләре килеп җитте. Татар радиосының 20 яшьлек юбилей концерты. Башта бераз гына сөйләп китәсем килә радио турында. Демәк, безнең радиомызга инде аңлашылганча 20 яшь һәм безнең әйтергә кирәк, беренчедән шунысы да мөһим, Татар радиосы ул Рәсәйдә милли радиостанцияләр арасында иң эре булган 5-леккә кергән беренче татар телле радиостанция. Без бу исемне алдык һәм моның белән чиксез горурланабыз. Безнең географиябыз бик тә киң. Бу Яшел Үзән, Мамадыш, Чаллы якларыннан башлап, шулай ук Төмән, Сергач, Башкортстан яклары, без менә шулай итеп зур регионнарны кулланыйбыз. Сезнең башлыгызда әлеге минутларда Татар радиосының вәкилләре, кунаклар, алар турында да мин әйтермен. Аңа кадәр менә шушы 20 ел эчендә Татар радиосында бик зур проектлар булды. Кайберләреннән бәлкем сез үзегездә хәбәрдәр. Димәк, Казан, Крым, Казан безнең диджейларыбыз Казаннан Крымга барып, менә шундый зур авиа турында да әйтермен. Менә шундый зур йөреш булды безнең. Авиа турында да юкка гына әйтмәдем. 524 метр биеклектән күз алдына китерегез. Татар радиосы диджее, популяр кунак белән эфирга чыкты. Бу мин белмим, бу Рәсәйдә, дөньяда мондый тарих бар микән? Без беренчеләрдән. Шулай ук авиа йөрешләргә килгәндә Казан, Санкт-Петербург, Казан булды безнең. Крым турында әйттем һәм әле Алла бирсә, мондый маршрутлар алга таба да күп булачак. Моңа өстәп татар телле радиостанцияләр арасында беренче мәртәбә без үзебезнең тыңлаучыларыбыз белән оештырдык волейбол уены. Шулай ук Иделдән безнең паруслы эфир булды. Идел уртасыннан инде эфирга чыгып, менә шул рәвештә без матур гына итеп шундый проект оештырдык. Шулай ук Арчада узган җәйдә 1000-нән артык кеше килеп, без үзебезнең Сабан туебызны шундый күңелле бер яшьләр көнен үткәрдек. Мен проектлар турында әйтә башласак, алар бик күп һәм әле алар алга таба да булачак. Гөлсөнгатова Татар радиосында тапшырылган продюсер. Демәк, алар барысы да сезгә таныш, тик шулай да безнең Рамил Шарафиев, Татар радиосының баш мөхәррире, 2015 елдан бирле үзе дә эфирда эшли. Алып баручы буларак да Гөлназ Сафарова, популяр телерадио алып баручы, Татарстанның атказанган артисты 2004 елдан бирле. Шулай ук Ленар Галиашев, яшьләр арасында аксакал дип әйтә аламын аны 2014 елдан бирле эфирда. Айдар Галимов, Татар радиосының якын дусты, бүтән проектларда, бүтән зур чараларда Айдар абый һәрвакытта безнең белән. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты һәм Рифат Зарипов. Сезнең өчен уникаль, кызыклы, хәзер бер эксклюзив мәгълүмат әйтәм. Рифат Зарипов Татар радиосына эшкә кергә теләгән икән. Менә үзе сөйләсен әле фотода. Без кастинг уздырдылар Мәдәният һәм сәнгать университетында 2006 елда. Без Әбри белән бергә уздык. Анда бер 30-га 20-нчелек кеше килгән инде, 30-га якын кеше булгандыр инде. Безне улас нигә шакырды. Килегез дип, безне сразу беренче көнне эфирга чыгып киттек. Бер 4-5 тапкыр эфирда булганнан соң Әбри инде Арча сүзләрен укып килгәннән соң аны телешмә, мин әле авылга баласы, мин әле аңлап та бетермәдем кая килеп беләккәнемне, шуңа күрә бер 3-4 эфирда булдым да, миңа кызганычка каршы аннан ташлап китәргә туры килде. Мин үземне шуны сәхнәгә күрәк басымнар ясап сәхнә буенча киттем. Менә оннан соң бездән соң, аннан безнең кастингтан соң Данир кирде. Нәкъ менә шулай соңга калып килгән шикелле. Данир да килеп кушылды безнең эфирга. Ул да булды анда. Без Әбри инде калды үзенең эшен дәвам итеп радиода. Без инде шәкәт кастингларда ошай кастинг радиода юк. Франция үзенчә биттең ул булармы? Ху булмады. Мин әйтәм бит гапади ул буласы. Безнең уку бетте дә Майдан эфирлар башланган иде. Без июньдә уже пешәм булган вакытта җиттек. Көтү вакыты авыл баласы исә авылга дип итмәш шуны кызганыч. Эшкә килеп булмады. Сез радиодан китмәдегез, сезнең җырларыгыз калды һәм әле дә бар алга. Минем җырларым хәтта баштан сөйләм каравында Татар радиосында да. Аннан соң җырлар калды, китте. Шул. Бүгенге артистларны ничек сайладыгыз концертта? Гомумән зур артистлар буласы килсә, Кайнакларын сез бүген чакыргансыз. Ничек сайладыгыз? Сайлау элементар рәвештә иң популярлары һәрвакыт топ дип әйтәбез инде. Без топны бит инде аны тигәнче уйлап чыгарып булмый. Шулай Тыңлаучылар сайлаган әйбер дисәк тә Тыңлаучылар сайлаган әйбер, кем күбрәк тыңланыла, кемнәр гел һәрвакыт концертлары, кемнәр һәрвакыт теге каймак булып өстә йөри, менә аларны бүген барсын бергә җыйдып та алып килдек. Безнең тәкъдимебез һәр вакыт бар. Без бөтен кешене дә чакырабыз, шуңа күрә. Салават, бу Кемаль бу. Ну менә ул сорамны бәлкем Фирдүскә бирергә кирәктер. Беләсезме, була шундый ситуация. Давай Кемальне җыябыз. Sen dürtәше, шундый апа белән берәр яки кешәран синнән ничек сайладыгыз? Хәлителдә.
Ну бу шулай инде рейтингка карап. Бу шул ук стажга карап бит инде кешенең сәхнәдәге стажы. Аларда түгел, динамикага да, монда бөтен бер исәптә тотылды инде, әйме. Мәсәлән, бар шундый момент, менә без бүген көтелмәгән итеп башлап җибәрәбез концертны. Гадәттә концертны бит яшьрекләр башлап җибәрә, теге разогрев дибез инде без шундый, әйме. Ә бүген юк, без бах итеп башлап җибәрәбез. Ни өчен һәм кемнәр күрерсез? Бу шулай, бу концепция, бу безнең алым шундый. Без менә динамика тотарга теләдек. Динамика һәм теге гадәттәгечә булмасын. 13 ел татар радиосыз ничектер яшәгәнмен икән. Әле 20 ел, ну, үзем дә уйлап куйдым, ничек шулай. Аңа тиклем ничек булдым икән, безнең җырларыбыз кайда яңгырады икән, кемнәр аша барып җитте икән дигән уй тудым. Ул да юк, ул да юк. Газета. Газета. Журнал. Гәҗиттән гел яңгырый җырларыбыз. 20 ел элек Татар радиосында иң беренче яңгыраган җырчы кем дип уйлыйсыз? Айдар Галимов. Эфирдан. Эфирдан. Иң беренче яңгыраган Менә шушы эксклюзив кешеләрне без җыйдык. Эксклюзив кешеләр. Иң беренче тавыш булачак бүген радиодан яңгыраган һәм иң беренче җырчы. Булат Бәйрәмов иң беренче эфирга чыккан кеше, сәлам, исәнме Казан дип. Һәм ул шап куеп җибәргән җыр, ул Айдар Галимовның җыры. Программада катнашучылар, кимдер үткәрүчеләр булдымы? Әлбәттә бар үпкәләүчеләр. Нишләп мин бер генә җыр җырлыйм? Нишләп мин гомумән килмәячәкмен алайса дип әйтүчеләр, нишләп мин юк? Тегеләй, ну, аңлашыла барысына сидереп бетереп бул. Без әйтмибез теге, без иңнәрен алдык та калганнары калды дип алай итәргә теләмибез, бик күп бит талантлы һәм популяр җырчылар һәм үзләрен күрсәтә алган артистлар. Ләкин кызганычка каршы безнең булай 5 сәгатьлек монда программа көтелә.